Boş tabip orunbasarı болып эшләгән Якупов Данияр Нәҗип улар район үзәк хастаханәсенә яңа җитәкче Юсуп Мугамедулы Абдулазизов поликлиника мөдире булып билгеләнде. Юсуп Мугамедович моңа кадәр Сорман районы хастаханәсендә 5 ел хирургия бүлеген һәм поликлиниканы җитәкләгән. Поликлиниканы җитәкләүдән тыш табиб-хирург буларак пациентларны да кабул итәчәк. Дамир Хамзович, хочу выразить благодарность за оказанное доверие. Обязуюсь приложить все усилия для улучшения здравоохранения Сумского района. Рамил Мирзаханов участок табибы һәм анестезиолог вазифаларын башкарачак. Алга таба авыруларны кабул иткәндә поликлиника кабинетлары янында чират бераз кимер дигән өмет тә бар. Хезмәтемне участок табибы булып дәвам итәргә телим. Үзебезнең муслим халкына ярдәм итәргә. Электә шушы эштә эшләгән идем, шул хәтлек яратып эшләдем шушы эшемне һәм шуны дәвам итәргә телим. Саулык, сәламәтлек барыгызга да. Безнең илебездә, районыбызда безнең бик авыр һәм катлаулы чир бара. Коронавирус пандемиясе шуңа инде үзебезнең райондашларыбызга саулык, сәламәтлек телибез. Аларга инде профилактика чаралары күреп, үзләренең сәламәтлекләренә битараф калмыйча яшәүләрен телибез инде. Сакланганны саклармын дигән мәгълүм халык мәкале бүгін дә актуаль булып кала. Масса күләм чараларга кеше күп җыелган урыннарда йөрүдән тыелып, вакытыгызны күбрәк гаиләгезгә багышлагыз. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.